Bu отнада тағын 2 күннен баумын урамында Георгий тасмасы акциясы башлана. 9 майга кадәр волонтерлар шәһәрнең парк һәм скверларында һәркемгә каһарманлык символын таратачак. 30 апрель шәһәр халкы хәтер бакчасы акциясына кушыла. Төньяк тимер юл вокзалы янындагы Воровский исемендәге скверда Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә 30 агач үсентесен утыртачаклар. Якын киләчәктә биредә шулай ук Казанга хезмәт даны шәһәре исеме бирелү уңаеннан стелла да барлыкка киләчәк. Казан хезмәт даны шәһәре исеменә 2020 елда лайык булды. Ул Бөек Ватан сугышы вакытында фронт өчен үзеннән зур өлеш керткән калаларга бирелә. Татарстан башкаласында хәзер 5199 ветеран һәм тыл хезмәтчәне гомер итә. Шуның 132се Бөек Ватан сугышында катнашучылар. Менә бу 132 исән калган ветеранны Артем Мохов дигән фотограф төшерде һәм инде безнең аерым бер шундый күргәзмә булыр дип көтелә. Ветераннарны үзләре яшәгән йортның ишегалларында укытларга җыеналар, хәрби техника үтәчәк, сугыш еллары җырлары башкарылачак. Окна Победы, поем всем двором акцияләре быел да үтә. 9 май не теряет своего значения. 9 май бәйрәме үз мәгънәсен югалтмый. Безнең буын тыл хезмәтчәннәре фронттан кайткан геройлар сөйләгән истәлекләрне тыңлап тәрбияләнде. Балалар да бу тарихны югалтмаска, хәтердә тотарга тиеш. Мәктәп һәм балалар бакчаларында моңа багышланган дәресләр булсын иде. Преданности нашего народа своей родине. 9 май көнне тантаналы чаралар Архангель һәм Арча зиратларында сугышта катнашучыларның каберләренә, Җиңү паркындагы мәңгелек ут янына һәйкәлләргә чәчәкләр салудан башлана. Быел Россиядә үлемсез полк шәһәр урамнары буенча узачак. Пандемия сәбәпле әлеге акцияны 2 ел дәвамында онлайн үткәргәннәр. Казанда Бөек Ватан сугышы каһарманнары портретларын тотканнар бирдән Лев Толстой исемендәге сквердан сәгать 3тә кузгалачак. Маршрут исә биредә Казанның 1000 еллык мәйданында тәмамланачак. Көн дәвамында монда хәрби техникада торачак. Һәркемнең Т-90 танкын һәм БТР машиналарын үз күзләре белән күрергә мөмкинлеге булачак. Иртәнге 10-да 1000 еллык мәйданда Казан гарнизоны хәрбиләре катнашында бәйрәм парады башлана. Сугыш чоры техникасы шул исәптән Т-34 танклары, ретро машиналар колоннасы узачак. Кичке сәгать 7дә концерт була. Бәйрәм чаралары үтәчәк икенче зур мәйдан Җиңү паркы. Монда тантаналар иртәнге 11дән башлана. Көндезге 3тән сәхнәгә шәһәрнең иҗат коллективлары чыга, ә кичке 6дан узган гасырның 30-40 елларында популяр булган көйләргә биергә мөмкин. Әлмәт шәһәрендә бәйрәм 9 мәйданда уздырылачак. Җиңү парадыннан тыш осталык дәресләре, кыр кухнясы, аш-су фестивале һәм мәктәп укучылары арасында солдат җырлары конкурсы оештырыла. Районда 1000гә якын ветеран яши. Аларның 21-е Бөек Ватан сугышында катнашучылар. Кызганычка каршы сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре саны көннән-көн кими бара. Шуңа да аларның үтенече закон булырга тиеш. Моңа һәр оешма җитәкчесе игътибар итсен иде. Булдыра алганча ярдәм итәргә тырышырга кирәк. Казанның 1000 еллык мәйданындагы чараларны һәм үлемсез полк йөрешен ТНВ каналы турыдан-туры трансляцияләячәк. Бәйрәм гадәттәгечә кичке 10да салют белән тәмамлана. Динек Самдинова, Филүзә Хәмидуллина, Алмаз Зияддинов, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.